Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Алма берлә, алма берлә, алма чәчәге төрле. Башкаларга күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Исәннәрмесез, мөхтәрәм тамашачылар, мөхтәрәм телевизор караучылар, юмор сөючеләр, сәлам! Яшьләр эшләре министрлыгы һәм Team TV телеканалы белән берлектә Шоп Мөхәммәтҗан проектын сезгә тәкъдим итәбез. Исәнмесез тагын бер кат. Монда безнең юмор көрәше, катнашучыларыбыз стендап, миниатюралар, импровизация жанрында көч сынашачаклар. Җиңүчегә 10 мең сум акчалата бүләк каралган. Җиңүчене безнең инде мөхтәрәм жюри әгъзалары билгели. Аларның һәрберсендә берешәр балл була һәм инде алар үз балларын бер катнашучыга бирәләр. Ләкин, ләкин бер балл алган катнашучыга икенче тапкыр балл бирергә ярамый. Менә шундый искәрмәсе дә бар. Инде әйдәгез жюри әгъзалары белән танышып китик. Киләсе жюри әгъзасын игълан итәр алдыннан мин инде тиз генә тәһарәт алып чыктым. Әйе, бүген бездә Иң хәләл алып баручы Айваз Садыров. Тәртип радиосының баш продюсеры. Дуслар, бүген кунакта. Дәвам итәбез. Шулай ук бездә кунакта Четыре татарина командасының уенчысы, стендап хана проектының продюсеры Рөстәм Хабибуллин. Татарстанның ат казанган җырчысы, Алтын тавыш. Инде беркемгә дә сер түгел, әлеге җырчы э, Кремльдә уза торган барлык чараларда гына э, аны гына чакыралар. Әйе, Рояз Фасыйхов бездә кунакта. Әйе. Менә күпчелек иратлар 50 яшькә җиткәндә балыкка йөри башлыйлар бит инде, теге бакчада күбрәк вакыт уздыралар, оныкларын тәрбиялиләр. Ә безнең Фикрәт абый стендапка килде. Каршылыйбыз! Фикрәт абый! Бәрлеккә чамасыз. Минем исемем Фикрәт, мин үзем Татарстанның Зәй районыннан. Авыл кешесенең көне ничек үтә инде аның? Хәзер авылда яшәү бик рәхәт бит. Мал тотмыйбыз. Шәһәр кешесе сыман ук. Эшкә кирәк вакытта торабыз да, эшкә барып кайтабыз да, аннан соң бот күтәреп телевизор карап ятабыз. Мәзәкләр күбесе уйлап чыгарылмаган инде, алар тормыштан алынган. Барсы да авыл тормышыннан. Зәй бабае хатирәләре дип атала. Алма берлә, алма берлә, алма чәчәге төрле, башкаларга күз дә салмыйм сине. Ничек кәефләр, шәпме? Мин теге өлкән кеше буларак яшьләр темасына кагылмыйча китә алмыйм инде, әйме? Аптырыйм инде мин аларга. Ул теге кабартылган ирен, йөзекле бармак, тишелгән колак, озын тырнак, әле ул кызлар турында дәшеп тә торасы юк. Без яшь чакта тройканы носкига кыстырып кия торган идек. Хәзерге яшьләргә карасаң, моннан пуховик кигән. Муенына шарф ураган, кулына перчатка кигән, шапка кигән, капюшон кигән, бу шәрә. Но бит инде ул аны кызларга ошыйм дип эшли, шулай бит? Менә шуны аңламыйм. Кайчаннан ул ир-атның өшеп зәңгәрләнеп каткан аягы шундый сексуальный органга әйләнде соң әле? Чаллы шәһәре официаль статистика буенча ирләр депиляциясе буенча Рәсәй Федерациясендә беренче урынга чыккан җәмәгать монда алкышлар булырга тиеш. Алар Сарманның сарык җоны җыю конторасыннан 2 килограммга җон күбрәк сдавать итеп, Кукмараның итек заводын ярты елга чимал белән тәэмин иткәннәр. Менә мин шуны аңлап бетерә алмыйм, конечно. Кая китте ул 29 нчы комплекс егетләре? Или Чаллыда шул хәтле климат үзгәрдеме соң хәзер? Кызык бит инде, әйеме? Аста шәрә, монда лев. Соң ул сакалны ник кендеккә хәтле үстерәсең күкрәгеңдәге җаныңа җылкыткач? Бер көннәрдә, бер көннәрдә малай кайтты. Мин әйтәм, ничек анда улым хәлләр? Криптоны юзаешмы дим? Нәрсә ди? Мин әйтәм, аңламадыңмыни? Юк ди, нәрсә соң ул ди? Мин әйтәм, ничек инде хәзер авылда әбиләр дә кичләр буе майнит дип утыралар. Әйтәм, син шуны да белмисеңмени дим. Мин әйтәм, улым, ачуланма. Бигрәк кринжовый булып чыктың син. Авыл халкы хәзер лайтовый, җәмәгать, сез алай дип уйламагыз. Бик лайтовый авыл халкы. Әбиләр хәзер э, майнит итәләр, әйме, менә безнең күрше Фәүзия әби мунчасының ялдысына иске кәрзин куйган, керәшин лампасы куйган, иске урындык куйган да фотостудия ачып җибәргән. Аның мунчасына хәзер бөтен авыл чират тора. Әйе. Рәхмәт, җәмәгать. Җыннарыгызны җылкытып, җиләкләрегезне кашытып, рәхәт яшәгез. Хәзер бирегә чакырасы килә үзебезнең э, бердәнбер әлеге уенда катнашучы, э, әлеге тапшыруда катнашучы бердәнбер кызыбызны Пермьнан Лия Морис каршылыйбыз. Менә мин Казанга килгәннән бирле үземне эзлим. Җырчы булырга микән, КВНда да уйнап карадым. Менә үземне икенче яктан ачып карыйсым килә. Мин үзем турында сөйлим. Менә Пермь яклары турында, туган якларым турында сөйлим. Автобиография. ТМТВ каналын, әйе, әлбәттә, карыйм. Минем бер-ике клип та ротациядә булган иде. Пермьнекеләргә сәлам. Күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Эй, барчагызга да сәлам, мин Лия. Һәм баштан ук әйтеп китәсем килә. Лия ул минем чын исемем һәм әлбәттә минем анда өч кенә хәреф Л и Я, бернинди Лилия дә, Алия дә, Гөлия дә түгел. Минем гаиләдә әтиләр бик Экономичный кешеләр. Минем мин тугач әти миңа гомумән Ия дип кенә исем кушмакчы булган. Ике генә хәреф, экономичный бит. Менә әни аңа безнең гаиләдә бер йорт иясе бар инде дигән. Менә ышанмасагыз, минем аккаунтка яздырып язылып куя аласыз. Лия Моррис. Филипп Морриска бер кагылышым да юк. Моррис ул минем әтиемнең исеме. Чит илдә генә ул эт кушаматы. Пермьдә чын кеше исеме. Әйе, чыннан шулай. Менә безнең гаиләне Евросоюз белән чагыштырсаң була. Әти француз, Моррис, әни итальянка, Эльвира, сеңелләрем урыс, үзем еврей һәм бер татар. Мулла безнең гаиләгә бер генә тапкыр килгән исем кушарга. Ул да булса Кәримә, безнең песи. Әйе, мулла белән бик дуслаштылар алар. Иртә белән җомгага бара. Җир җиләкләре белән чәй эчә. Хәләл итләр генә ашый. Менә минем исемгә килгәндә, еврей теленнән Лия бик мәгънәле тәрҗемә ителә. Лия Тау кәҗәсе. Горная козочка! Мин үзем дә Биектау районында фатир снимать итәм. Исемем миңа бик туры килә. Менә без гаиләдә өч кыз, мин иң олысы. Икенче сеңелем тугач, аның исеме турында бөтенләй уйлап тормаганнар. Минем исемне алганнар да, алдына бер хәреф өстәгәннәр. Алле, хоп, Юлия булган. Әйтәм бит, безнең гаилә бик экономичный. Бер генә хәреф кушып барганнар. Менә өченче сеңелем туар алдыннан бик каты уйланганнар инде. Ничек, нинди хәреф кушып куярга микән дип. Джулия, Мюллия, Фюллия, Джулия. Ну, өченче балага материнский капитал бирелә дигән закон чыккач, кушканнар исемне. Виктория! Менә Белә, күрәсезме нинди үсеш исемнәрдә? Башта кәҗә, аннары үсемлек, аннары җиңү. Угу. Прогресс. Менә без э, гаиләдә өч кыз әйткәнемчә һәм Пермь татарлары Кой татарлары дип йөртәләр безне. Әйе, һәрбер сүз саен кой дип кыстырып куябыз. Бардым кый, кайттым кый, яттым кый, тордым кый, барам кый, кайтам кый. Бөтен җирдә шул кый инде, кыстырабыз гына бөтен җиргә. Менә Казанга килгәч, миңа бик читен булды инде. Мине аңламыйлар. Аңламыйлар да кый, дип әйтер идем әле мин. Менә Дус кызыма әйтәм. Су алып килдем, кый. Башыма суны каплады. Мәйтәм, тукта, кый. Тагын да каплады бу миңа. Мәйтәм, стоп, остановись. Русча иттереп аңлаткач кына аңлады бу. Менә мин чын чын патриот. Туган ягымны бик яратам. Урал таулары, Кама буйлары, бернинди нефть исләре дә минем мәхәббәтемне үзгәртә алмый туган ягыма. Шулай да аллергия дә булмаса, туган якта гына яшәр идем. Сезнең белән еврей исемле чын татар кызы Лия Морис булды. Рәхмәт! Алма берлә алма чәчәге төрле, башкаларга күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Дәвам итәбез. Әйтеп үткәнемчә, безнең инде стендап кына, гади стендап жанры гына түгел, бездә җырлы стендаплар да бар, миниатюралар да бар. Инде киләсе сәхнәгә чыгасы катнашучыбыз ул музыкаль стендап яклы. Каршы алабыз Марат Зинхар биредә. Сәлам, сәлам, сәлам! Сәлам, Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Алма берлә, алма берлә, алма чәчәк. Хәзер сезгә тәкъдим итәм кыска шаян җырлар. Шуңа күрә башлыйбыз. Собада казино ачылды. Фәрит абый сарыгын куйды. Сабантуйда бүләк була хәзер. Сарык түгел, Фәрит абый үзе. Икенче җыр бик популярный җыр булган, шуңа күрә җырлыйбыз. Ой, үләм, үләм, ни ашадың син, иркәм? Шундый да кыскача җырлар бар инде. Өченче җыр, киләсе җыр, бик актуальный җыр өченче. Әбиемә госуслуги регистрация үттек. Вакцинация 2 атна көттек. Ниһаять, QR-код кичә килде. Улым, пычагыма да кирәкмәде. Дүртенче киләсе җыр. Киләсе җыр шундый фантасмагоричный җыр. Казанда однополый бракларны рөхсәт итсәләр, шул була. Гайфуллин, Денис белән Илһам Гайфуллин. Чаша янында Кайфуллин. Винарис алып баручы. Менә шундый, беләсезме, җырлар бар инде. Чираттагы җыр татар эстрадасы, татар эстрада турында. Истар, татар. Мин сине шунда эзлим, кайчан. Кайчан әйтер микән? Сәлам. Татар эстрадасы турында. Ниме? Әйе, рәхмәт. Татар эстрадасы турында җырыйм. Отлично. Йолдызлар күп, бик күп карасаң, үзе җырлый торган эз шул сайласаң. Мондый, ну, ул поэтому шунда тора инде. Бик зур рәхмәт, дуслар! Сау булыгыз! Күргәннән бирле. Марат Зинхар. Марат Зинхарның чыгышларыннан соң залдан кешеләр чыгып китә әнә шулай. Марат Зинхар, алкышлыйк әле. Әйе. Ул монда килгәнче гомумән татарча белми иде. Айбаз белән очрашканчы дөресрәге. Әйе, алай дисәң дә була. Дәвам итәбез. Киләсе катнашучы турында бер кыскача факт. Ул Мамадышта ДКда 0,5 ставкага эшли. Әйе. Гомумән 0,5 бирсәң, ул любой эшне эшли. Әйе, аңлагансыздыр кем турында сүз барганын. Ленар Галәү. Каршылыйбыз. Исәнмесез, кадерле дуслар. Әйе, мин Мамадыштан. Ну, Мамадыштан дигәч, сразу теге солган дигән күз алдына китерә. Ну, киләдер бөтенегезнең. Ну юк, дөрестән дә менә без мамашлар бик нык вот менә иҗатны һәм әдәбиятны яратабыз. Бик тә татар әдәбиятын укырга яратабыз. Ну сүз дәген юк, ул салу аңа икеләтә ярдәм итә. Но без аны яратабыз. Менә, кадерле дуслар, менә кемнең вот менә Тукайның Кәҗә белән сарык әкиятен хәтерли. Кадерле дуслар, әйдәгез алкышлыйк әле. Кемнәр хәтерли Кәҗә белән сарыкны? Менә мин, менә бәләкәй чактан шул әкиятне бик нык яратам. Белсәгез, именно ничек без вот менә ул кәҗә белән сарыкны жәлли идек. Ой-ой. Без даже класс белән җыешып, Орча сарыкларына акча җыйдык. Ну, вряд ли Тукай вот Мамадыш сарыклары турында язгандыр. Шулай бит? Шуңа күрә Орча сарыкларына без акча җыйдык. Юк, менә телевизордан карасалар, теге үпкәләргә мөмкиннәр. Беләм, хәзер замана шундый. Әгәр дә Орча сарыклары мине күрә икән, берүк үпкәләмәсеннәр, гафу итегез. Ну, дөрестән дә икән, ул адреска барып җитте бугай. Чөнки без аны үзебезнең трудовикка бирдек дигән име, ул борчылмагыз, тапшырам диде. Өч көн югалды. Өч көннән соң җегетләр үз урынына барып җитте, борчылмагыз дип әйтте. Ну, и һәм тормышта да аны ярдәм итә, вот менә кәҗә белән сарык әкияте. Бер көнне сарык ашарга сорап торадыр, Мин килдем дәген, шул әкият белән менә күрәсеңме, нинди киләчәк сине көтә. Аны йомгагың, аны кәҗә сүзсез тора. Просто инде ул эчтәлеген белә, нәрсә белән тәмамлана икәнен. Күп иләп утырсагыз, чыгып китәсез, дидем. Ну, ярар, ярар. Иҗатны беләсезме, нәрсәгә яратабыз дип аңладым. Ну, чөнки бөтенебезнең иҗатлы буласы килә. Менә минем иптәш кызым бәләкәй чактан ук бик иҗатлы иде. Ул менә нәрсә күрә, шуның турында җыр язадыр. Менә мәсәлән, Ландыш, күрше кызыбыз чыгадан. Ландыш, берәр җырың бармы? Ул әйтәдер, әлбәттә. Кызыл эчле галош. Әни миңа кызыл эчле галош алып кайтты. Минем эче кызыл, әтинеке нишләгәдер кара. Әнинең походу зарплатасы килгәндер. Бетте, дип бетерәдер. Но, мин бит сорый дөрим, Ландыш, тагын бәлки берәр җырларың бардыр. Вот менә Ак каен бар, может шуның турында җыр бардыр. Ничә булмасын. Аны Закир апалар каршында каен үсеп утыра. Арасы бер 15 метр бардыр өйдән. Һәм ул иң беренче үз җырларын миксовать итәдер ие. Закир апа каршында каен үсеп утыра. Вот менергә иде шунда кызыл эчле галош киеп. Ну, талант түгел менә. Менә ул кыз хәзер име, вот менә кияүдә, аның балалары бар. Менә мин күз алдыма китердем, ул хәзер дә менә шулай яшәсә. Аны минем ирем эштән кайтып килә. Пакет белән ашап алган ипине оныткан. Һәм монда кызлары, ә миңа кызыл эчле галуш булыр микән? Самый главный сүз көләсез, ә мин куркам, Ринат Галиәскәр урламас микән бу җырны дип. Ну, кемгә булсын итә. Һәм инде, кадерле дуслар, дөресен дә бөтенебездән иҗатны яратабыз. Име, мин дә генә иҗатны яратам. Теге иҗаттан име нәрсәдер теге таләп итмим. Мәсәлән, гади генә әйткәндә, теге бу уен өчен дә просто иҗат өчен генә уйнавым. Име, миңа ничектер теге өстәмә баллар кирәк түгел дип әйтәсем килә. Теге болай име җиңсәң, ну все-таки үз теләкләрең белән генә җиңергә кирәктер. Ялагайланган кешеләрне яратмыйм менә бу тормышта. Һәм инде бер проектта булгач, икенче проектларга да китәсем килмәй. Бу тормыш хәлем булып булмый. Кадерле дуслар, шуңа күрә нәрсә генә дип әйтәм, дөрестән дә иҗатны яратыгыз, иҗатлы булыгыз. Сезнең белән иҗатлы Ленар Галәү. Бик зур рәхмәт. Ленар Галәү! Ул чыккачтын монда антисептик та кирәкми бер төрле. Дәвам итик, дәвам итәбез. Киләсе булып сәхнәгә чыгалар безнең дуэт. Майлы дуэты. Каршылыйбыз. Рәхим итегез, егетләр, әйдәгез, кыздырыгыз. Хөрмәтле дуслар, менә урысларның да, американецларның да үзләренең супергеройлары бар, шулай бит? Ә нишләп татарларныкы юк? Без моны төзәтергә булдык һәм сезнең өчен тәкъдим итәбез беренче татар супергерое! Юк, дуслар, э, аны аны менә болай чакырырга кирәк. Улым, ашарга пеште. Ах, тагын алдадыңмы? Дуслар, сезнең өчен беренче татар супергерое Человек Тавык. Эльмира Нагимова белән бер авылдан алар. Дуслар, э, татар супергероеның кирәксә дә, кирәкмәсә дә сөйли торган бер мәзәге булырга тиеш. Әйдә әле. Булдымы? Булды. Булганны кешегә сөйләмиләр. Менә дуслар, Супермен космостан килеп төшкән, Человек-паукны үрмәкүч тешләгән. Сиңа нәрсә булды? Ну, бәләкәй чакта эт тешләгән иде инде. Пневмония белән авырткан бар. Күрәсеңме, дуслар, бик юаш безнең татар супергерое. Һәм уйлыйсыздыр инде, приемнары юк дип. Бар. Беренче прием коймак дип атала. Күрсәт әле. Сөт, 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 күкәй, коймак. Э, дуслар, э, бәлеш дигән приемны әлегә өйрәнә алмадык. Аны өйрәнер өчен Булат Байрамовның передачасына барып килергә булыр. Бергәләп өйрәнерләр. Ләкин беләсезме, безнең татар супергероена прием белү кирәкми. Ул үзенең дошманнарын менә болай җиңә. Миндә йөзек, кемдәдер граната. Менә дуслар, Бэтмен гомер буе Джокер белән көрәшә. Син кем белән көрәшәсең? Акцент? Безнең герой акцент белән көрәшә, дуслар, гомер буе. Хәзер без сиңа бирем бирәбез. Менә күз алдына китер, каршыңда күл, анда Айваз Садыров бата. Сиңа аны коткарырга кирәк. Бер-ике эш вакыт китте. Нишләтәсең Айвазны? Инде Айваз трусикны сыга. Күрмәдеңмени, Айваз батты бит. Эх, җебегән. Ярый алайса, күз алдына китер. Күл, күлдә бата Винарис ил егет. Коткарырга кирәк. Бер кеш киттек. Әминә елый үкереп, тубым суга төште дип. Чү, Әминә, елама, Винарис батмый ул елгада. Шәп, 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 шәп булдырасың. Ә дуслар, беләсезме, һәрбер э, геройның үзенең музыкасы булырга тиеш. Безнең татар супергерой ул э, чакыргына минем музыкасына килә. Ренат Рахматуллин репертуарыннан. Марат Яруллинныкы ул. Ренат абый Рахматуллин репертуарыннан дим. Марат Яруллинныкы. Ренат Рахматуллин репертуарыннан. Марат Яруллинныкы. Рахматуллинныкы дим. Әйдә бер уен уйныйбыз. Миндә йөзек. Бик зур рәхмәт, дуслар! Бик зур рәхмәт. Инде шуның белән безнең э, стендап өлеше, чыгыш өлешләре тамам. Барлык катнашучыларны чакырыйк сәхнәгә. Әйдәгез, алкышлар бирик аларга. Мөхәммәтҗан уңган кеше гөрләп кенә бара эше каяра акча җыйган бит. Каяра акча җыйган бит дәше салды. Инде баллар бирер өчен жюрига мөрәҗәгать итәсе килә. Инде әйтеп үткәнемчә, һәрбер жюрида бер балл бар. Үзләренә ошаган бер катнашучыга тапшыра алалар. Балларын Рөстәм. Соңрак әйтермен мин. Соңрак. Пока карыйм әле. Аник, микро... А в смысле, все, вот минем бер балл. Әйе? Мин аны хәзер э, бирәм или аннан соң бирәм. Хәзер дә бирәсең, аннан да бирәсең. А, да? Аннан соң тагын була ул, тагын бирәм. А. Ленар? Ленар Галәү бер балл. Айваз, кемгә бирер икән балын? Мин дә бераздан бирсәм буламы дип әйтте ди. Дөресен генә әйткәндә, э, э, менә монда чыннан да төрле юмор, әйме, бар менә кызлар юморы бар, бар музыкаль юмор, бар э, мамадышский, чистый юмор. Дуэт бар, бар классика. Э, әмма ләкин мин ничектер менә э, музыкаль юморны якын итәм. Әйме, ничектер менә кыска дүрт юллыкта да шуның кадәр э, фикер, мәгънә һәм юмор салу ул бер аерым сәләт. Шуңа күрә Марат, зинхар. Марат зинхар бер балл алды. Раяз. Менә кайсына бирсәң дә була. Но теге кызыл галөш теге безгә якындыр инде ул, наверное, авылда үскән. Шуңа күрә Мамадыш. Юк. Ә, сиңа ярамый уже? Юк, аңа ярамый. Аңа күп була уже. Ник син миңа хоть әйтмисең соң нәрсә? Аңа күп була. Так, алайса Алайса абзыйга бирәбез менә безнең. Фикрәт абый, Фикрәт абый. Шулай ук, э, безнең чыгышлардан соң Фикрәт абый, Ленар Галәү һәм инде Марат Зинхар берешәр балл алдылар. Яхшы, шулай итеп без күчәбез э, импровизация өлешенә. Хатирәләр дип атадык без аны. Монда катнашучылар без әйткән балачак мизгелләрен искә төшереп яки кызыклы вакыйгаларны искә төшереп, безне көлдертергә тиеш булачаклар. Киттек. Э, беренче хатирә җәйге каникул. Әлеге хатирәләр бардыр һәрбер кешедә дә. Хатирә, яхшы, Лия. Җәйге хатирәләр ул кызыл кәлүшләр киеп бәрәңгене утавы. Вот. Җәйге каникул. Э, Айваз, бал куймасаң, синең каникулларың җәй генә түгел, кышта, көздә, Язда булачак. Менә. Яхшы, дәвам итәбез. Икенче хатирәгә күчәбез. Икенче хатирә уеннар. Уеннар ул булырга мөмкин э, теге урамда йөрүшеп уйный торган уеннар да, теге качышлымы ул, 12 тәпәчме, дендиме, барысы да булырга мөмкин. Уеннар, уеннар. Минем уен Минем яраткан уй бетмәде инде. Минем яраткан уен э, покер. Шуңа күрә җиңелдем, шуңа күрә монда катнашам. Ай, акча кирәк. Уеннар, элеккеге уеннар. Ага. Тау кәҗәсенең нинди яраткан уены булсын инде? Скакалка сикерү, хоп, хоп, хоп. Уен Атлы казак дигән уен бар иде без бәләкәй чакта. Сездә ничек дип аталгандыр ул, казаки-разбойники дип тә әйтәләр. Ике команда җегетләр, җегетләр генә уйныйдыр иек. Икенче команда беренчесенең өстенә полностью сикереп менеп утыра да, шуны алга таба алып барырга тиешләр. Мин моны мәктәп укучыларына өйрәтә башлаган идем, клубка йөрүче түгәрәккә. Мин әйтәм, әйдәгез, шундый уен, атлы казак дип атала бит инде. Болар башта җанып киткәннәр, и аннан соң Фикрәт абый, без мондый уен уйнамыйбыз, диделәр. Яхшы, рәхмәт. Дәвам итик, әйме? Без Бармы тагын вариантлар? Юк, яхшы. Дәвам итәбез. Балачак тәме, вкус детства. Ул нидер ризыкмы ул? Вкус детства, и балачак тәме. Нишләп балачак? Хәзерге тәм. Вот. Бәлки юппи мадардыр, әйме хуба буба манда. Балан бәлеше дисеңме? Балачак тәме ул әрем тарту. Ленар әйтте. Алкышлагыз әле кемнең әрем тартканы бар. Рәхмәт, э, импровизациянең менә шушы беренче өлешенә бәя бирик. Рәхим итегез. Мә, син башла любой юлы. Молодцы. Монда э, бәя бирү барасына читен, әйеме? Дөресен генә әйткәндә, э, ахырга таба кызып киттеләр. Ләкин безнең э, кызларга тонко теге слабый полга хөрмәт зур, шуңа күрә минем балым Маратка. Аңлатам, аңлатам. Әлбәттә, егетебездән башта килеп чыкмады. Ләкин менә нәкъ тә ул биргән импульстан соң егетләр ничектер үзләренең чын балачакларын искә төшереп шаяра башладылар. Марат, сиңа балл. Ярый, Айваз соң булса да өйләнде ул. А то без әллә нәрсә уйлап куйган идек монда теге кызларга карата ни дә и Маратка бирде. А получается, Маратка уже балл бирергә ярамый бүтән кешеләргә бирәк. Так. Кемгә бирәбез? Марат бирсәк Мин теге юлы да Ленарга э, балл бирәсе килгән иде, бу юлы давай без аны кайтарыйк әле. Ничек дип әйтим инде, стендап-хана рулит дип Дмитрий Барановка балл бирим әле мин. Рәхмәт, э, дәвам итәбез. Импровизациянең икенче өлеше, без аны вакыйга дип атадык. Э, монда без э, жюри әгъзасын чакырабыз сәхнәгә, кертәбез аны бер вакыйгага, бирәбез реквизит э, һәм инде тикшерәбез катнашучыларны юмор хисен. Так, беренче булып кемне чакырабыз? Әйдәгез әле чакырыйк Рөстәмне. Мөмкинме сезне чакырырга? Так. Менә сезгә. Менә сезгә халат моны кияргә кирәк була. По-моему, ае. Ансы, ансы башка ситуациядә кигерәләр анысы. Күзлек. Һәм пробиркалар. Сез менә шул якка карап торасыз да, сезнең лаборантыгыз чыгуга борыласыз да, я, нәрсә килеп чыкты дип сорыйсыз. Аңлашылдымы? Сез атак, атаклы бер химик. Әйе. Вот. Сез лаборантлар, яме, килештекме? Әйдәгез, уйнап карыйбыз. А микрофон? Туктагыз, микрофон, микрофон. Уф. Нәрсә килеп чыкты? Стендапхана проекты. Ну, синең нәрсә монда килеп чыкты? Ну, язылган бит. Берсе 80 градуслы, икенчесе 70 градуслы дип. Ярар. Тагын. Ну, тагын нәрсә килеп чыкты? Ленар Яшин җырлары бугай, походу. Ну, тагын нәрсә килеп чыкты? Ну, күренеп тора бит инде, ике буш пробирка, ё-моё. Синең нәрсә монда килеп чыкты? Яман разминка. Согласен. Все, булды. Ел бар. Ага. Синең нәрсә булып чыкты? Килеп чыкмады Лилия Хәйруллинаның бер нәрсә үзгәрмәде. Все, рәхмәт. Все, Бик зур рәхмәт, Рөстәм Хәбибуллин. Тикшерде, тикшерде безнең катнашучыларны. Айбазны чакырыйк әле. Айбаз үзем менә как раз кроссовкилар. Менә сейчас секундомер, свисток. Монда катнашучы чыгуга син туктатасың да һәм әйтәсең. 4:32. Алар, әйе, свисток. Хоп, бастың 4:32. Алар үз җавабын әйтергә тиешләр. Вакытын үзгәртә аласың үзең үз теләгең белән. 93 тә 1 FM. Дүрт тә 43. Минем хатын кебек булма инде. Юк, брат, алайса, алайса кире, алайса кире. Бер минутта 2 секунд. Әйт хәзер. Үзенең хатын кебек булма инде. Тукта, тукта, алайса 32. Тукта, алайса, тукта. Башым авырта. Өрегез. Так, 4 тә 32. Юк, юк, юк. 105,2 Татар радиосы, онытма. 105. Онытмыйм. 15,4. Ну, 15 сәгать доставканы китермиләр инде, Айваз. Акчаны үзең түлисең. Рәхмәт. Әйдәгез. Ленар, әйдә тагын берне. Күрдегез? Шифалы сүзнең файдасы. 11 дә 40. Менә монысы пүчтә градус. 40 менә дигән. Булды. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Айвазга алкышлар. Алкышлар бирик Айвазга. Чакырабыз Раяз. Раяз безнең костюм сайлый алмыйча яфаланачак. Менә ике костюм. Сезнең сорау. Әйдәгез, моның белән удобнырак сезгә. Сезнең сорау кайсысы? Бусымы? Сезнең сорау. Монысымы? Бусымы? Әйе, берсе. Оп, оп. Икесенең берсе. Командалар, катнашучылар, башлыйбыз. Так. Кайсысы? Кайсы? Монсымы, монсымы? Гафу итегез, кызылын инде Винарис забронировал. Винарис ябыккан. Молодец. Ну, кайсы? Монсымы, монсымы? Менә оранжевыйныкы лучше ал. Стильный. Ну, кайсы? Монсымы, монсымы? Рөстәм Нургалиевич. Сездәгесе, чишен. Молодец. Молодец. Ну, кайсы? Монсымы, монсымы? Trying to tangle with us, go with the big bad bullies in the back of the bus, just smacking you up and stealing your lunch money. Ну, кайсы? Монсымы, монсымы, Ленар? Ну. Монсы. Bust the appetites Да. to match. So don't incite the wrath like a vice to cats who might be brash enough to hold designs on the throne. Ну, хоть син әйт инде. Монсымы, монсымы? Раяз абый, нишләп минем костюмны алдың? I seen it a million times. They lack luster. Әйбәт. We got that brilliant shine. With no designs anytime soon to dim the wattage. Dull Кстати, булырга может. Been admonished. Abolish. Так, тагын вариантлар бармы? And abs, 'cause baby, we're back. We're here. Ну, кызылмы, ак, карамы? Юк, кибеттә әрбәтләрдән башка бер кеше сатамы ул, юкмы? Бармы вариантлар? Ну, ну, ну. Ну, хоть син әйт инде. Монсымы, монсымы? Ну, кызылын ки инде, без көтүгә барабыз. All the death wishes. Granted, like I was Paul Kersey. Another word. Булды, әйме? Рәхмәт. Булды, бик зур рәхмәт, Раяз. Озатабыз сезне. Костюмнар алып китәләр. Шуның белән безнең импровизация өлеше ахырына якынлашты. Алкышлар, жюри әгъзаларына алкышлар, катнашучыларга. Инде ахыргы балларны куер алдыннан жюрига мөрәҗәгать итәсе килә. Берничә сүз әйтеп китсәгез, ахырдан үзегезнең балыгызны әйтерсез. Яме, рәхмәт. Миңа бик ошады. Монда нинди кызлар да, гитаристлар да, малайлар да, абыйлар да. Әйттем бит инде. Кызлар, кызлар да. Ага. Әйттем бит. Гитаристлар да, вот мин лар, понимаешь? А, роллар, роллар. В общем, миңа бик ошады. Очень хочется верить, что... Можно я по-татарски же, да? Да. Очень хочется верить, что это всего лишь, так сказать, пробник того, что вы умеете. Это всего лишь то, что понятно, что вы вышли впервые вот так вот при таком народе. Очень хочется верить, что у вас еще есть силы, что вы еще можете. И благо есть у вас где это показать, слава богу. Мой балл я отдаю Марату. Вот, афәрин. Марат, зинһар. Чыннан да менә мондагы егетләр һәм кыз менә бүген чын мәгънәсендә яхшы яхшы юмор күрсәттеләр. Чөнки һәрберсенең үзенең ниндидер бер уникальлеге бар, һәрберсенең үзенең бер көчле ягы бар. Менә Фикрәт абыйның аның тормыш тәҗрибәсе, име, ачысын, төчесен күргән кеше. Егетләр икәү, уже аларга җиңел, чөнки икәүләшеп фикер йөртә алалар, икегә тапкырлыйлар инде акылны. Ленар, Ленарның допингы бар. Ленарның көче. Маратка килгәндә, Марат ул шундый заманча юмор, заманча караш, бик сирәк ата, ләкин атса ата дип әйтте ди. Һәм менә Лияга килгәндә, аның гомумән егетләрдән аерылып торуы фикерләүгә бәйле. Чөнки егетләр уйлап бетерә алмаганны 180 градус әйләндереп, хатын-кыз гына әйтә ала торган юморны җиткерә алу ул шулай ук зур сәләт. Инде минем баллга килгәндә, минем баллга килгәндә, мин менә монда чыккан төркемнең исемен бик озак уйлап утырдым. Мин әйтәм, нигә алар майлы төркем? Әйме? Шуннан соң уйладым, уйладым да, ну, айлы төркем була алмый бит инде Вадим белән Дмитрий. Шуңа күрә әйдәгез, майлы төркеменә бер балл. Майлы төркеменә бер балл, яхшы. Алар монда, без монда. Минем монда советчик бар, шундый шәп. Э, безнең теге э, Айваз кызык иттереп әйтте дә ул теге юлы. Все-таки кызларны бердән бер кыз аны хөрмәт итеп аңа бал бирергә кирәк диде дә, и Маратка бирде озын чәчле. Ярый әйтәм, Айваз соңа калып булса да өйләнде ул хоть. Иначе, менә мин рәхәтләндереп әйтәм, мин аңа балл бирәм. Лия Морриска бирде балын Рес Фасихов һәм Лиечка. Нәтиҗәдә безнең Марат Зинхар әлеге уенның җиңүчесе. Марат, акчалата бүләк 10 мең сум сиңа. Әлеге алкышлар шулай ук сиңа. Мөхтәрәм дуслар, бүгенге уенда катнашкан уенчылар белән тагын бер кат таныштырып үтим әле үзегезне. Э, Пермь кызы Лия Моррис. Бүгенге уенның җиңүчесе Марат Зинхар. Ленар Галәү Мамадыш. Дмитрий Баранов, Вадим Шрыков. Майлы дуэты һәм инде Зәй бабайы Фикрәт абый. Дуслар, сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока!